Менә карагыз әле. Без кердек Абитка дип тә, өстәстенә, әйберләр өстенә ябып куйган газетта нәрсә язылган? Бакча йөрәктә, кеш көрәктә дигән. Вот 7-нче биттән укырга. Әйе. Без моны хәзер укыдык та, килеп тә ебәрдек. Ирем белән. Да, төшереп ебәрик әле без әйтәбез. Моны ничек туры кигәнен, без как раз казып та ятабыз. Бакчада йөрәктә, кечкерәктә. Бакчадагы эшләр бетмәсә, күңел тынычланмый безнең. Менә без Абитка килдек. Aslında tıkın 7-нче битендә укыт. 7-нче бите түгел, елның кайсы не? Туган як газетасы. Туган як газетасы. Ничә 17 yok, номер 17, 3 май, 24 ел гына әле бу. Әле бу елга гына газет. Вот. Карагыз әле. Хәзер без Абит дибез. Тешке аш безнең сыңардык. Ну сыңарма, без арасындагы ашап içеп йөрибез. Менә тәрәз аркылы да төшерим әле мин сезгә. Ана. Сентябрьнәләр үсеп утыра. И не так хризантема. Менә хризантеманы каплап алды. Менә мяталар, бик тәмле иделәр. Яхшы булды ул мяталар. Тоже вкусный. Приятного аппетита нам. Пока-пока.